табаны 2021 елның марафонында катнашты. Резидә Хөсәйнованыкында һәм аларга бу марафон бик тә ошады. Үзе монда киләлмәде инде һәм мине җибәрде. Без дә аның кулыннан пешергән көн сайын тәмле ризыклар ашадык. Әтием дә бик шат иде. Мин дә, энем дә һәм аның сүзләре буенча шундый марафоннар ешрак булсын иде. Чөнки төрле ризыклар үзгә катнашучылардан да пешерергә өйрәнәбез, сыйланабыз. Һәм Резидә Хөсәйновага без бик зур рәхмәтебезне белдермәкчебез. Киләчәк яңа еллар белән. Я получила титул «Самая молодая участница марафона «Гаилә табыны» 2021 года. Что хочу сказать, очень такой душевный марафон, который объединяет не только татар всего мира, но также семью татарскую. Хочу выразить благодарность Резиде Хөсәйновой, то, что она организует такие мероприятия. Большое спасибо. Гаилә табыны марафонында катнашучы гаиләләргә, хөрмәтле тамашачыларым, кода-кодагыйларым, туганнарым, улларым, кызларым һәм ныгышчыларым. Сезгә Аллаһның исе рәхмәте яусын, гаилә табының шулай зурлап килгәнегез өчен. Бүгенге көннең кадерен белеп яшик. Бүген яшик, бүген яратыйк. Бүген игелек кылыйк. Бүген якыннарыбызны кайгыртыйк. Чөнки иртәгә нәрсә буласын беребез дә белми. Барыгызга да тән сәламәтлеге, күңел тынычлыгы, күңел иман байлыгы юлдаш булсын. Һәр берегезне дә киләсе яңа еллар белән тәбрик итәм. Яңа елда яңа уңышлар гына, шатлыклар гына алып килсен. Мин сезне барыгызны да яратам. Резидә Хөсәйнова.